الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. احترام جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгінгі дәрісімізде біз ауру кішілерінің хәлдерін білгенде нәрсе деп әйтәбіз? Ғумен, аурулардан шифа табу үшін нинди дұғалар оқыбыз? Шул турыда сөйлешербіз, иншаллах. Құран керімде Аллаһ Тәғәлә وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Аллаһ Тәғәлә әйтә, біз Құранны мүминнәргә шифа һәм рәхмәт рәвешендә индердек. Ләкин әгәр дә залимнар аннан нәрсә булса да үстәргә табарга теләсләр, хәсрәттән башка бер ни таба алмаслар ди. Гомумән, авыру кешеләрнең хәлләрен белү ислам диендә мактаулы эш, һәм авыру кешенең хәлен белергә барганда Әсәлуллаһил азим, Раббел аршил азим ан йашфиек дип дуа уку хәерле. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән, ягъни бөек булган Аллаһ Тәгаләдән, бөек гаршның Роббысыннан сиңа шифа бирүен сорым дип әйту хәерле була иншааллах. Әсәлуллаһил азим, Раббел аршил азим ан йашфиек. Инде мөхтәрәм җәмәгать, тагында бүтән төрле дуалар бар. Һәм шуларның берсендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Аллаһумма раббан нас, әзхибил бәсә фашфи әнтә шафи, ла шифаан илля шифаука шифа, ла югадиру сакаман". Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу дуада әйтә, димәк: "Аллаһумма раббан нас, әзхибил бәсә фашфи әнтә шафи". Ягъни и кешеләрнең Роббысы булган Аллаһым, син авыруларны бетерүчесең. Һәм ла шифаан илля шифаука шифа, ла югадиру сакаман. Һәм дә я Роббым, синдә генә шифадыр, һәм синнән башка беркемдә шифа бирүче булмас. Аллаһ Роббыбыз авыруларыбызга хәерле шифаларын бирсен. Авыруларның хәлләрен белеп, аларга хәер дуада булып ишергә һәммә безгә насып әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.